Достар, хәзер каршы алыгыз безнең хәерле стендап кистә икенче ел инде сыгыш яһа яме минең сау. Бик уңышлы сыгыш яһа Ябай Хәмит авылы егете. Каршы алыгыз Нияз Абдуллин алкыштар. Әлбәттә мин сценарий талаган. Хаммагыз хәерле кес достар. Мына бүген 1 март битендә язның 1 көне. Әйдәгез әле шуны бөтәгез дә бер-берне котлайык, алкыштар менә яз етте, ура. Мына бүген 1 март битендә минең якын дус Таһир Асадовның бүген концерты. Әлбәттә уның концертында кеше юктыр ул. Чөнки мин бармаскан булган анда. Бuna şulay ol. Tahir ağa elbette bizning zalda yo'q, ammo ol bizning yuraklarda. Buna hut berende başqa men Tahir ağadan kulmayman deb. Әйдәгез har birde zo'r etib alqishlar beraylik deb boshlayman edi. Rahmat. Әйдәгез. Qaylarda bar hamda men hine tabam deb Tahir Asadulning akishlar arasida jo'llandilar. Bana şulay hüner dağla, ben bana onu turağında şey yapmayayım dinim bitinde. Hem bana yigit kişiye 70 türlü hüner de yetecek, Yılmur Ramazanov özünün afişalarını öde tarada. Elbette bu tarafta hüdünde şayartığı yok, yigit hüdünde şayartığı. Bana şul Başkurt strada hadroğanda şayartığı turmaz, özüm yalkıp gittim indi. Şu hatta Merski hem Brativna bulaşlanı. Erintlerin Tatar sayarı kök. Işıqda bizga nima o'xshamay, mana bütün Başkurt yarsilari Tatar sayıla başlanlar. Biz de Denislam men әңгәмә qarab alğayны g'alla Tatarsa şairta yapma deb. Lan nisiginde әңгәмә şol, детский мирдә кейini burganda. Adrak hutsuqqayны инде. Şun hüydəşkəynə şu keyim hayla birimiz bitində tegəndə Denislamğa kostyum qarayıb. Ул тый qala кеше модалы айдрак айыгыла, әмин хамында шул камуфляж, спецовка qarayıb ал кеше. Şonun bir magazinga indik de bir kostyum tura indi. Denислам әйдә шуны алайык дейм битində. Караһам сатраш гына мына yerlərində ямаулары бар. Шуны алайык дигән Denислам киеп карайды. Ога берисек тә ярамай. Был костюм миндә киеп карарым ярамай. Был костюм теге Башкорт баястылагы Рөстәм Хәмитовның тәнкыйте кебек. Берисек тә ярамай. Шуннан соң мына мен Денислам менән дус динем битендә, ләкин мен уны күрә алмаям. Беренчедән, уның бизнесы минекенә караганда текәрәк. Уныкы исмәһә макса килтерә. Шуннан мен аны күрә алмаям, ул шу хәтта модан һәм күрергә минең бу итмәй. Бuna кире Башкорт йырдары турында кайтканда, Бирешмә сериалы яңа чыкты битендә йырдарға бәйле. Шул сериал аркасында без Рамтаның тагыла икәнен күрдек. Бирешмә сериалы турында мен шаяртмаясакмы, чөнки унда безнең дус Иршат Ибраһимов төп рольләрнең берен уйнады. Массовкалы йөренә. Бuna шул Бирешмә сериалында бер эпизод сөйләп киткәндә, шунда авылга баралар да концерт куярга. Шуннан утындыкта атылып тора бер егет, бер тактаһына алып беллек табалар инде. Менә шул кинола бер генә тактаһына. Әбәдер Хәмит табала бөтен кыйык кемерләрне. Эра шаяртам килештерәм инде кыйык кемерләрне дип. Бөтен харайгылар инде. Шуннан менә шулай безнең Хәмиттә гел килештереп һөйләйләр ул. Мәсәлән, калала 20 градус суык булса, безнең авылда 40 диләр. Мәсәлән, калала Ирек Ялалов көрәк менән кар күрә. Авылда һәнәк менән көрән диләр. Һәнәк менән көрәк бездә әлбәттә фантастика түгел. Шулай була ул, әгәр дә кайһырында көрәкте металга атһаң. Шуннан бана тагыла калала һөйләр бит, я белмәмердән бер кәләш алды дип, авылда кияүгә сыкты диләр. Минең менә шул Хәмит турында һөйләгәндә, Хәмиттә бик кызык кешеләр инде ул. Улар бер тамаша баралар, әйдәгез әле кул сабаяк дигән, улар ошлай күрһәтәләр. Ошлай итеп күрһәтәләр. Кул сабаяк дип. Шуның менә хәзер инде кем Хәмиттә булды, яки Хәмиттә юлдан үтеп китте, шулар кул сабыды әле.
Kumagin рахмат. Мына һез авылга барганда аңгырганыгыз бармы? Келде һез яхшы iPhone менән киләһез. Чөнки Хәмиткә яхшы iPhone карашаһың гына, кара аша. iPhone аша караһың гына куркыныч түгел. Мына бит Хәмиткә килгән кунактарның гел ике варианттары бар. Клубка килгән егетләрнең. Бере шунда ук тукмалаң һин. Икенчесе һин бер яртап килеп өстәргә тукмала. Аптырата шул халык инде. Мына ней. Медиен деген мәле. Алкыштар бегеләр достар. Бына безнең шул авылда бер магазин янһала, аны бер дә хүндерергә ашыкмый. Сөркү бит әле бурыс дәфтәр янган көтә. Мына бит төкүл булһак та бөтен Рәсәйдән алда бара инде бер әйбер бит автоматизированы. Мәсәлән, хайлау булһа Система киләле, бөтәһе автоматически хайлайды, шуның бөтәле куя. Әлбәттә, бу шаярту кызык түгел, ләкин кызык булган икән дип әйтә бит хаятта. Тагы мына безнең авылдашлар ул Рәсәй олимпийчылары кебек. Кунакка сакырмаган да киләләр. Шулай итеп теге археолог тотып алалар да, унда әлендә балдактары бармы? 5 штук. Шуның мына шул авыл халкы мине бигрәк аптырата инде. Үдәр вроде Аллаһка ышаналар, ә үдәр Шаһид Хаматовның вайндарын карайлар. Мына шул Аллаһка ышаналар дип әйттем бит инде. Һәм улар теге бер бәләкәй байрам булган һайын харык салалар. Мәсәлән, Яңа ел харык салалар, туган көн харык салалар, мин насар сыгышы һәм харык салалар. Харык салалар, харык салалар. Бына шул әгәр дә һез харыктар диеләһәгез, мин кызык булмаһам да көлегез, яме? Шулай итеп, мына шул логика белән мин яңарак авылдашларымды куандырдым инде. Юк, бурыс дәфтәрен үртәмәдем. КВНда насар итеп сыгыш яһадым. Шунда мына КВНга килгәндә бөтен командалар редактор үтәләр инде төрле этаптар һәм шунда күп командалар төшеп калдылар. Ул редакторны мин дә үтәм инде. Нисә үтәм инде? Шул барам да Азаттан көлеп ултырам да дирәк. Һәм һәммәсен теге Азат Низамутдинов бар да теге. Үзе үткән, үзенең хакалы һаманда юк. Беләһегез мин аны нисек көләм. Барам да Азат карале һинең чемпион булган финалда караганда мин өлесе ныграк шаярта дип. Менә шул яңа командаларга бер кәңәшем бар иде редактор үткәндә. Кайгы түгел, әгәр дә Фидан Кулмөхәммәтов бөек стендапер Фидан Кулмөхәммәтовның сценарийда 40-ка. Кайгы әгәр дә Урал Каримов 40 ташта. Менә үлем турында әйткәндә, миңа 12 яшь бит инде, ләкин өлесе һаманда мине бәләкәй дип санай. Мәсәлән, ул әйтә, 5 бармак ашамаенса, 80 ашамайһың дип. Ошо хәдәрдән бит ишетү кыен, бигрәк официанттан. Мына миңа яңарак инде Трамп шылтыратты. Акса һорай бит инде мин Вәтәй төркемендә конкурс үткәрдем, аксам бетте тием. Әлбәттә, был тарихта мин нимәләр алдап, нимәләр килештереп һөйдәнем. Әмма был политика, һәм кыфларга тиеш түгел. Шуннан мына шул Вәтәй төркемендә конкурс үткәргәндән һуң мин үземне бөек философ Зигмунд Фрейд кебек тойдым. Икебез алет булып калдык. Бына шуннан һүз араганда нимә әйткем килә, достар. Әгәр дә бирешһәгез, бирешмәгез. Рәхмәт.